Bu da beni urap uzalmadı. Milyonlar şunday dünyada. Көз табибы күзлек кигән ханым күзлек язып бирде миңа да. Вак-төякне күрмим дигәч, табиб бер яңалык миңа әйтмәде. Яшыгыз соң ничә? Моның бары олыгаю диде сәбәбе. Дөрес, ханым, инде бу дөньяда күп яшәлгән, күпне күрелгән, күпме сагыш йөрәгемә сеңгән, күпме хисләр узган күңелдән. Мин ышанам, тормыш дәвам итәр. Яңа көннәр беләм киләчәк, аяз гына булсын күк йөзләре, тик шатлыклы булсын күрәчәк. Әйдә күзлек, таныш булыйк. Хәзер син ярдәмче ике күземә. Күзлек кигәч акыллыга охшап бер нәтиҗә ясыйм үземә. Ахыры кеше ваклык күрми башлый. Менә гомер түренә. Бары мөһим зур әйберләр генә яши ачык күренә. Яңа тормыш яңа күзлектән башлана. Яңа күзлек сыйфатлы да, шыдам да, матур да булырга тиеш. Шушы бөтен сыйфатларга җавап бирә торган күзлекләр Пыяла кибетендә бар. Пыяла Мәскәүдә татар теле бердән-бер күзлек кибете. Ихтибар, әйтче промокодын әйткән һәркемгә бөтен нәрсәгә 10% ташлама каралган. Килегез, күрегез, алыгыз. Мөмкинлекне кулдан ычкындырмагыз.